Курчак җир шарында иң беренче булып барлыкка килгән уенчыкларның берсе. Борынгы заманнарда аларны төрле материаллардан ясап, һәр уенчыкка тирән мәгънә салганнар. Безнең музеебездә уникаль күргәзмә ачылды. Ул безнең 11 октябрьдән ноябрьнең 22-сенә кадәр дәвам итәчәк. Бу күргәзмәдә тулысынча кулдан эшләнелгән курчаклар сурәтләнә. 14 яшьтән алып 22 яшькә хәтлек булган яшьләр һәм балалар бушка кирәләр. Моның өчен аларга виртуаль Пушкин картасын булдыру кирәк. Һәр оста яраткан эшен күңелен биреп башкара. Үзе тудырган матурлыкны башкаларга да күрсәтергә тели. Наталья Магадеева курчакларын тарихка, көндәлек тормыштагы кешеләргә карап ясый. Иҗатының төп темасы милли курчаклар. 15 ел сәхнә костюмнары тегү белән шөгыльләнеп, Наталья Магадеева милли костюмнар тарихы белән кызыксына башлый. Соңыннан кичкенә курчаклар ясап, аларны милли киемнәргә киендерә. Сначала рождается образ, то есть что я хочу сказать этой куклой, какая она должна быть. Это не обязательно это только костюм показать, то есть иногда мне хочется показать какой-то обряд, традицию. Беренче курчакларын балалар өчен ясаган, алдагы эшләре белән төрле бәйгеләрдә катнаша. Әлеге күргәзмәдә татар, утмурт, мари, рус милләтләренең үзенчәлеген чагылдырган курчакларын тәкъдим итә. Курчакларны полимер балчыкны яндырып эшли, нигезе каркас, акварель һәм акрил буяуларын курчакны бизәндерер өчен куллана. Барысы да тулысынча әзер булгач курчакка кием тегә. Уходит иногда целый год на сбор материала. Вот само изготовление одной куклы занимает где-то примерно месяц. Наталья Магадеева яңа детальләр уйлап таба. Бизәкләре кабатланмый. Шуңа да һәрбер курчакның костюмы аеруча матур. Здесь представлены прабабушка с прадедом, они были ямщиками. То есть вот здесь как раз такая крестьянская одежда зимняя, тулуп показан. Это моя прабабушка, которая еще со мной немножечко даже успела поводиться. То есть она была совсем старенькая. В общем-то, если разобраться, то, наверное, она у меня любимая вот эта вот кукла из всех, кто представлены, потому что прабабушку изобразила свою. Мондагы милли курчаклар безне уйланырга, үз халкыбызның тарихын белергә өнди. Тормышның чын күңелдән яраткан кеше генә шундый матурлык тудыра ала дисәк тә ялгыш булмас. Әслим Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары.